Исәмісі Шолы ТВ каналында яңалыклар программасы, студияда Румил Карамиев. Игътибарыгызга бүгінгі программаның төп темалары. Юлчылар тезлек турында койгыртып, сыйфат турында онтып жиберген. Хәсән Туфан проспектындағы эш нәтижесі белән хәбәрчебез танышты. Кеше яуып узган яңгыр нәтижесінде онытылып торган проблемалар яңадан калкып чыкты. Лесасыхка илтүче юлны Гүзәл Шихапова күреп кайтты. Әниләр һәм бәбиләр саны артты. Күрше Алабуга исәбенә. Сәбәбен хәбәрчебез ачыклады. Эшкә велосипед белән кил. Дөнья күләм акцияны кемнәр шит итмәде һәм әлеге транспорт төренә шәһәрдәшләрнең фикере безнең материалда. Хәсән Туфан проспектын атна ахырына кадәр төзекләндереп бетергә тиешләр, тик юлчылар тизлек турында кайгыртып, сыйфат турында онтып җибәргән. Бер як полосада 300 метр тирәсе юл һәм бордюр шитләре төзекләндерелмәй калган. Тирә-якларда хәтта үлән үсәргә өлгергән. Автомобиль юллары предприятие эшчеләре әйтүенчә, юл гос таләпләренә туры килә. Урында хәбәрчебез булып кайтты. Ремонт эшләре инде якшәмбегә төгәлләнергә тиеш. Асфальт салучылар көненә 12 сәгать ялсыз эшли. Ничек асфальт килә инде, шулай эшлибез. Асфальт килсә бетермичә кайтмыйбыз. Сәгать 8-дә дә бетерәбез. Ничәдә башласыз? Иртән сәгать 7-гә киләбез инде без эшкә. Анан кичке 8-ләргә хәтле 9-нчыда кайтып китәбез өйгә. Техникада материаллар да җитәрлек дип ышандырды юлчылар. Тик менә тизлек артыннан куып, сыйфатка гына зыян килә. Автоград банк тукталышыннан мәйданга таба 300 метр тирәсе юл участогы төзекләндерелмәй калган. Участок башлыгы әйтүенчә, иске асфальт катламы әлегә гос таләпләренә туры килә. У нас производится текущий ремонт. Без агымдагы ремонт эшлибез. Бу исә яраксыз хәлгә килгән урыннарны яңа асфальт белән алыштыру дигән сүз. Ә инде бу ярык урыннарны без алыштыруны кирәк тапмадык. Күп кенә машина йөртүчеләр әлегә юлчыларның экономиясына игътибар бирми. Тик инде бер ел үтүгә алар бу урынны урап уза башлаячак. Әлегә исә шәһәрдәшләрне барысы да канәгатьләндерә. Бик ошый, бик юллары әйбәт. Газказепкә караганда бик әйбәт юллары шады. Надо сделать проспект Сөембикә проспектын төп проспект итәргә кирәк, чөнки бу проспект буенча машиналар күп йөри. Хәсән Туфан проспектын төзекләндерүгә атна ахырында нокта куелачак. Фәридә Сабирҗанова, Гөлназ Хәсәнова, Айрат Закиров, яңалыклар. Лесоцех юллары да төзекләндерүгә мохтаҗ. Бүген көн дәвамында Кайнар Элемтә телефонына Лесоцех мәйданына эшкә йөрүчеләр шалтыратты. Аларның күбесе юлда батып калган. Күп сулы язлар үтеп китте, әмма җәйнең көчле яңгыры да машина рөле артында утыручылар өчен зур сынауга әйләнде. Лесоцехка илтүче юлдан нигездә йөк машиналары йөри. Әмма мондый зур техника эчендә дистәләгән метрларга сузылган күлдәвекләр аша үтә авырга туры килә. Вакыйга урыннан хәбәрчебез Гүзәл Шигапова дәвам итә. Бу лесоцехка илтүче юлның бер өлеше генә биредә көне буена бер атлы машиналар батып кала. Күлдәвекнең тирәнлеге алай ук мөһим түгел. Су тәгәрмәчнең бер өлешен генә каплый, әмма урыны белән транспорт бөтенләй чокырга төшеп китергә мөмкин. Әлеге юллардан һәр чокырның урынын яхшы белгәннәр генә уза ала. Кичә менә яңгырдан соң монда бик үтеп су җыелды. Эштән кайтышлы китешле түгел иңел машиналар белән, даже вакыты зур машиналарда йөри алмый моннан. Бүген эшкә килгәндә безнең вакыты чукырга лагып, ава да язды. КамАЗ килеп тортыпна чыгарды безне. Биредә берничә бакчачылык ширкәте һәм күп кенә җитештерүче оешмалар урнашкан. Бүген эшкә килүчеләр акча эшләүдән бигрәк зур чыгымнарга дучар булды. Эшчеләр үз вакытларын техник ремонтлауга сарыф итә. Йөк машинасының тишелгән тәгәрмәчләрен чыгарып ташлыйсы гына калган. Наша техника бесконечно ремонтируем. Безнең техника һәр даим ватыла, гел төзекләндереп торырга кирәк. Тәгәрмәчләр тишелә, бирегә бакчачылар да йөри, КамАЗлар йөреп тора. Машина үтә алмаслык. Моннан да начар юллар күргәнем юк минем. Кайбер оешмалар юлларны үзләре төзекләндерә башлаган. Мисал өчен оешма янындагы бер чокырны ямау 30 мең сумга төшкән. Үзебезнең оешмабыз инде эшлибез без. Менә былтырда шундый чокырларны рәтләдек, бетон сатып алып үзебезнең шотка дигәндәй. Монда тоже бар шундыйлар, кемнәр машина белән килеп, таш тутыралар, шушы чокырларга нидәләр бар андый кешеләр. Но бетми бит инде ул, зурая гына.
Әлеге юлны безнең яңалыклар иҗат төркеме апрель айында ук төшергән иде. Ул вакытта автомобиль юллары оешмасы җитәкчелеге тимер юл ягыннан Лесосцехка таба 300 метр юл төзекләндереләчәк дип аңлатты. Зур күлдәүкләр җыела торган бу урынга ремонт эшләре барып җитмәячәк. Участок башлыгы җыелган суны суыртып алабыз дип вәгъдә итте. Шулай ук булдыра алган кадәр юлларга асфальт валгы җәячәкләр. Шуңа күрә шәһәр эчендәге юлларны төзекләндерү тизрәк тәмамлануын бакчачылар һәм биредә урнашкан оешмалар да көтә. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Чоллы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Бүгін ертеңгі сағат 4-те Түбән Новгород өлкәсендә Татарстан балалары утырган автобус юл һәлакәтенә очрады. Алар Санкт-Петербургка караты буенча ярышка барган була. Беренчел тикшерү нәтиҗәләре буенча 51 яшьлек автобус йөртүчесе йоклап киткән һәм каршы як полосага чыккан дип фаразлана. Һәлакәттә 3 кеше үлде, алар арасында 12 яшьлек кыз бала һәм Татарстан караты федерациясе җитәкчесе. 17 кеше хастаханәдә, хәзер аларны Татарстанга кайтару буенча сөйләшүләр алып барыла. Фаҗига буенча беренче җинаять эше кузгатылды. Белгечләр әйтүенчә, пассажирлар арасында чаллы балалары юк. Россиянең гадәттә тыш хәлләр министрлыгында фаҗигада зыян күрүчеләрнең якыннары өчен Койнар элемтә телефоны эшли. Яр буенда био бәдрәфләрне ватып бетергәннәр. Бу шәһәрдәшләребезнең эше. Хәзер аларны төзәттеләр, буядылар. Пляж ачылганда яр буенда био бәдрәфләрен дә ачачаклар. Тик әлегә ял итүчеләргә уңайлыклар тудырылмаган. Шәһәрдәшләр моңа канәгатьсезлекләрен белдерә. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Шәһәрдәшләр җимереп бетергән биобедрәфләрне хәзер янә элекке хәлгә китергәннәр. Бу явы гына кибеп бетмәгән. Әлегә алар ябык. Бу ял итүчеләргә ошамый. Бюджетсыз инде, конечно. Туалетта керек обязательно. Лавкаларда керек утырга. Халык балалар белән йөри. Балалар ачып вата, ара бетне утырга керек. Удобство юк инде. Утыргычлар бары тик йөри торган зонага гына куелмаган. Ял зонасында алар бар. Тик биобедрәфләр шактый ерак урнашкан. Алар янына җәүле кеше барып җитә алмый. Бала белән бигрәк тә. В прошлом году ничего не было. Без инде озак еллар чалда яшибез. Бедрәфләрнең булганы юк. Узган ел биобедрәфләр бөтенләй эшләмәде. Аларны бәйрәмнәрдә генә ачтылар. Быел исә 1 июньнән пляж ачылганда аларда эшли башлаячак. Тик шәһәрдәшләргә аларны ватмас өчен культура җитәрме? Бу сорау ачык кала. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, яңалыклар. Җирле җәмәгать үз идарә рәисләре шәһәрне төзекләндерергә һәм уңай шартлар турыга алынды. Шәһәр бюджеты бу максатларга 5 миллион сумга якын акча бүлеп бирә. 25 майга кадәр җирле үз идарә рәисләре үзләренең проектларын тәкъдим итәргә тиешләр. Проект 3 номинация буенча бәяләнә. Иң зур бүләк 300 мең сум, моннан тыш үз идарә рәисләре хәйриячеләрендә җәлеп итәргә тиешләр. Алар отылган сумманың 30%-нан артык матди ярдәм күрсәтергә тиеш. Кайбер җирле үзидарә рәисләре берничә проект әзерләгән. Октябрь аена кадәр иң яхшы дип саналган проектлар гамәлгә ашырылырга тиеш. 72-73 елларда төзелгән йортлар, йортларга инде почти 20 ел иске комплекс. Бик монда благоустройство бик кирәк. Шуңа күрә без бик теләп бу конкурста катнашабыз. Йортларга капитальный ремонт бара, аларның кырларын рәтләргә кирәк. Благоустроить надо. Гадәттәгечә тапшырылган шушы урында без рекламага бүленәбез. Бездән аерылмагыз. Әниләр һәм бәбиләр саны артты. Күрше алабуга исәбенә. Сәбәбен хәбәрчебез ачыклады. Эшкә велосипед белән кил. Дөнья күләм акцияны кемнәр чит итмәде һәм әлеге транспорт төренә шәһәрдәшләрнең фикере. Безнең материалда. Сниженные ставки. Жизнь меняют. В рамках программы социальной инициативы «Быстробанк» изменит жизнь 5000 пенсионеров. Узнайте, как получить льготный пенсионный кредит по телефону 8 800 333 22 65. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510 павильон. Телефон 20 13 19. Татарстанның халық артисты Виталий Агапов өзінің 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илфира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары би ансамбле. Концертны алып бара Булат Сәлахов.
Сіз яңалыклар программасын карыйсыз, дәвам итәбез. Шолыда бәбиләр саны артты. Эш шунда Алабугада бала тудыру йорты санитар эшкәртүгә ябылды. Хәзер күрше шәһәрләрдән йөкле ханымнарны безгә алып киләләр. Аларның Гесписәсендәге бала тудыру йорты һәм яңа шәһәрдәге перинаталь үзәк кабул итә. Булачак гаиләләрне Чаллыга ашыгыч ярдәм машинасында китерәләр. Алабуга бала тудыру йорты 15 июньгә кадәр ябык булачак. Чаллы табиблар өчен бу ел саен була торган гадәти күренеш. Табиблар саны инде без Алабуга ябылды дип артырмайбыз сменада. Ел сайын була торган хәл Алабуганың роддомы ел сайын ябыла. Ел сайын без аларның хатыннарына ярдәм итәбез. Безнең 3 этажда послеродовое отделение, аларга безнең урын җитәрлек. Чаллылар хатыннарына да, Алабуга хатыннарына да. Эшкә велосипед белән кил. Бүген бөтен дөньяда шундый акция үтте. Машина урынына 2 тәгәрмәчле транспортны сайлаудан сәламәтлеккә дә, экологиягә дә файда. Экологлар әйтүенчә, КамАЗ, ТЭЦ кебек ире сәнәгать предприятиеләре елына 14 мең тонна агулы газ бүлеп чыгаралар. Автомобиль транспорты 37 меңгә кадәр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Дмитрий инде көннәр җылыту белән велосипедта йөрүгә күчкән. Ул аның аерылмас дусты. Бүген дә акция турында ишетүгә университетка 2 тәгәрмәчле транспортта барырга булган. Велосипед — это моя вторая половинка. Велосипед минем өчен якын дус ул. Спорт залына да йөрмәсәм була. Чөнки велосипедта йөреп үземне бик яхшы хис итәм. Ә инде Мария өчен велосипед экономия чарасы. Ул хәзер кирәкле урынга 2 тәгәрмәчле транспорт белән генә йөри. Работа находится у меня далеко от дома. Эш урыным еракта, велосипедта бару отышлы, бензинга акча түгәсе дә юк. Дөрес, күп кенә шәһәрдәшләр бүгенге акция турында белми дә. Россиядә әле ул берничә ел гына үткәрелә. Шулай да күпләрнең 2 тәгәрмәчле транспортка карата фикерләре уңай. Яшь кешегә йөрергә кирәк. Велосипедта мин үзем яшь чакта бик күп йөрдем. Хәзер инде яшьләр узды бит. Олыгайып киттек. Картаймалар, олыгайдык кына. И для здоровья как бы полезно. Сәламәтлек өчен дә уңай, экологиягә дә. Кешеләр бер генә көнгә булса да машинадан баш тартсалар, безгә сулыш алу күпкә җиңеләер иде. Чаллыда велосипедчылар өчен махсус юллар да бар. Бу 2 тәгәрмәчле транспортка өстенлек бирүчеләр өчен уңай шартлар тудыра. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Экспедициядан зур табыш белән кайттылар. 19 апрельдә Чаллы студентлары Санкт-Петербургка хәтер вахтасы экспедициясына юл тоткан иде. 2 атна эзләнүләр бушка узмады. Студентлар 2 атна буе солкында эсседә юлсыз эшләде. Палаткаларда яшәп, консервлар белән тукландылар. Тик эзләнүләр нәтиҗәсендә табылган солдат медальоны һәм медаль барлык уңайсызлыкларын да оныттыра ди студентлар. Алар Любань, Санкт-Петербургта экспедициядә булды. Мистика очень много там присутствует. Биредә мистик урыннар бик күп, алар аномаль булып санала. Монда күмелмәгән солдат гәүдәләре бар. Экспедициядә Россиянең төрле шәһәр һәм районнарыннан 300 кеше катнашты. Шуларның 30-ы Чаллы егет-кызлары. Бүген шәһәрнең дизайн институтында экспедициягә багышланган конференция оештырдылар. Вафат булган солдатлар безнең төшкә кереп, үзләре күмелгән урынны күрсәтте. Иртә белән уянып, без төштә күргән урынны эзләп китәбез. Солдата находим, то есть место, где он захоронен. Без җир казыйбыз, әгәр дә грунт чыга башлый икән, димәк бу урында солдат күмелгән. Без җирне кечкенә пычаклар белән казыдык. Экспедициядә студентлар авырлыкларга да очрады. Шәһәр җитәкчелеге аларның урынга барып җитүен генә финанслаган. Чаллыга шәһәрдәшләр үз акчаларына кайтты. На обратную дорогу у нас не хватало денег. Кире шәһәргә кайту өчен акча җитмәде. Чаллы хакимияте акчаны соңыннан җибәрергә вәгъдә итте. Без бик озак көттек, нәтиҗәдә үз көчебезгә ышанырга туры килде. Студентларның экспедициядә тәҗрибәләре буйды. Медаль һәм медальонны исә алар солдатның туганнарына тапшырачак. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, Илнар Харисов, яңалыклар. Күңел радиосы студиясыннан баян һәм татар халык көйләре агылды. Бирегә җырлык әле тапшыруның авторы Нәҗип Бәдретдинов килде. Танылган баянчы күңел радиосы хезмәткәрләрен телевизион тапшыруга чакырды. Бүген сайлап алу туры узды, күңелләр исә Казанга үзләре генә бармаячак. Радио алып баручылар шәһәрдәге яшь башкаручыларга да Татарстан халкы каршында чыгыш ясау мөмкинлеге бирә.
Күңел радиосы ярдәмендә күп кенә җырчылар танылды. Хәзер радио шәһәрдәге яшь башкаручыларга республика күләмендә танылырга тагын бер мөмкинлек бирә. Җырлык әле тапшыруында катнашыр өчен алар борынгы яки халык җырларын башкарырга тиеш. Тапшыру авторы баянчы Нәҗип Бәдретдинов катнашучыларны сайлап алырга үзе килгән. Һәрберсе моңа җаваплы караган һәм әлбәттә алар безнең тапшыруның форматын беләләр. Шуңа күрә сайлап алу авыр булмады. Килгән берсе рәхәтләнеп көннең теләсән инде, тәүлектең теләсән инде вакытында күрсәтергә мөмкин. Аларны телевизордан да бөтен дөньяга да күрсәтергә мөмкин. Ә безнең канал инде ул бөтен дөньяга күрсәтә. Радиога кунакка килгән атказанган сәнгать эшлеклесе Алмаз Хәмзин дә күңелне танытырга кирәк ди. Хәзер радио үзенең колачларын киңәйтте. Аны Татарстанның күп кенә районнарында тыңлыйлар. Әле мин бик куанып кына менә күңел радиосы минем өчен ул бик якын, күңелгә якын халык радиосы белән мин аны әйбит. Менә шушы радиоска керү белән иң беренче күңел радиосына без тоташабыз инде Казаннан килешле әйбит. Шул хәтле күңелгә якын яңа тавышлар, яңа җырчылар, яңа җырлар анда. Җырлык әле тапшыруына артистлар гына түгел, әлбәттә күңел радиосы алып баручылар да барачак. Әлегә күңел данын кем яклаячагы хәл ителә. Бик уңышлы гына үтте. Менә 11-дән 12-дән артык җырчыны сайлап алды ул. Безнең белән барачаклар, чөнки күңел радиосы җырчылардан башка ул беркем түгел. Чынлап та шушы алып баручыларыбызның, алыштыргысыз алып баручыларыбызның тавышы һәм моңлы җырлар безнең күңел радиосының иң зур байлыгы. Шәһәрдәшләр башкалага 24 майда бара. Бу көнне тапшыруны төшерәләр. Тапшыру эфирга кайчан чыгачак, бу хакта күңел радиосында хәбәр итәчәкләр. Гүзәл Шихапова, Иннар Харисов, яңалыклар. Озақтырды отым шапмады, тыңлашы Сандуғаш һәм башка бик күп җырларга көй язучы композитор Рәис Ханнанов күңел радиосына кунакка килде. Бүген көндә ул Башкортстанда яши һәм иҗат итә, әмма шәһәребез белән дә тыгыз элемтәдә тора. Бу юлы ул чалга үзенең тормыш иптәше Тәнзилә Ханнанова белән иҗатташ досты Ринат Губайдуллинның юбилей кичәсе уңаеннан килгән. Гел шулай килеп катнаша торган идек инде. Әле бер мәртәбәдә аның туган көне безнең чыгышсыз үткәне юк. Шуннан чаллыга инде тагын кайчан концертлар белән килгән иде инде. Чаллы тамашачысы безне һәр вакытта бик яратып, көтеп ала. Чөнки без элек-электән менә 20 еллык инде дуслык Чаллы белән Ярмәкәй районы. Ул бит әле улай гына түгел, Башкортстан белән дуслык бит әле. Чаллыда бик күп башкортлар, татар башкортлар яшиләр, күбесе аның Башкортстаннан. Шираттагы мәгълүматыбыз спорт өлкәсеннән. Чаллы Вилла узышчысы Катюша Россия командасы составында Джерет Италия Гранд турының 11-нче этабында җиңү яулады. Узышлар Имел шәһәрендә Формула 1 ипподромда үтә. Финишка ул көндәшләреннән 53 секундта алданрак килеп җитә. Зәкәр өчен Гранд турлар этабында бу беренче шундый җиңү. Джерет Италияның иң престижлы Вилла узышларының берсе. Быел этапларның гомуми озынлыгы 3500 километрны диярлек тәшкил итә. Төп максатыбыз беренче каналдагы Шаяннар һәм Топкырлар клубы тапшыруына эләгү. Чаллының сборны Татарские лиги дип аталучы КВН командасы бүген журналистлар белән очрашуда шулай дип белдерде. Матбугат конференциясе КФУның Чаллы институтында үтте. Егетләр журналистлар һәм җанатарлары сорауларына җавап бирде. Кичә команда Уфада уңышлы чыгыш ясап регионара лиганың 2дән 1-нә үтте. Әмма бу уеннар алар өчен сталыкларын шомарту гына булып тора. Чөнки тиздән команда беренче канал КВНда уйнарга планлаштыра. И дай Бог при должной поддержке со стороны нашего города, со стороны администрации. Шәһәр хакимияте, җанатарлар һәм әлбәттә безнең уенчылар ярдәме белән киләсе елда безнең команда беренче каналга эләгер дип ышанабыз. Безгә премьер лигада уйнаячаксыз дип әйтүчеләр бар. Алай берсә, теләгебезгә ирешербез. 2 ел içinde Тотар лигасы җыелма командасы Республика лигасында 2-нче урынны яулады. Идел буе лигасында финалга үтте. Сочидагы Кивин халыкара фестивалендә уңышлы чыгыш ясады. Хәзер команда халыкара телевизион лига уеннарында катнаша. Финалның 4-тән бире 8 июньдә Минск шәһәрендә үтәчәк. Без Чаллы егетләренә уңышлар телибез, ә мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.